Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссәлату вәссәламу аля расулилләһи Мухәммәдин вә аля алихи вә сахби әҗмәин. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ субхана ва тәгалә, хәерле атналар, хезмәт атналары. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйткән сүзләреннән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу Аллаһ субхана ва тәгалә безгә әлбәттә бер нур буларак безгә җибәрде, безгә юл күрсәтүче буларак, безгә динне аңлатучы һәм җәннәткә бер алып бара торган рәхбәр буларак, сәрвәр буларак, ягъни җитәкче буларак, күрсәткеч буларак, Аллаһ Субхана Тәгаләнең бөтен хөкемнәрен аңлата торган бер нуры буларак, хәбибе, сөеклесе буларак безгә җибәрде дә һәм Пәйгамбәребез салләллаһу дә әйтә, Мин Аллаһ Тәгалә каршында шушы өммәтем өчен һәрвакытта да ялварачакмын, шәфәгать сораячакмын. Шәфәгать дигән сүз, ягъни яклау, я Раббым, шушы кешене шушы газаптан коткар инде, начарлыкка кертмә инде дип сораячакмын, ди. Бер хәдисендә, Әбу Давыд сөнәнендә һәм Тирмизи хәзрәтләрендә килә торган, аның җыентыкларында, сөнәннәрдә килә торган бер хәдисендә, Шәфәгати галә әһлил кәбаири мин уммәти, ди. Ягъни, минем шәфәгатем олы гөнаһлар эшләгән өммәтемнән олы гөнаһлар эшләгән мөэмин мөселманнар өчен, ди. Ягъни, олы гөнаһ дигән төшенчә, ул да булса нәрсә әнә? Кеше үтерү, Алла сакласын, угрылык, ниндидер бер эчкечелек, ниндидер бер шушындый зина кебек олы олы гөнаһлардан менә шушы әһле кәбаир мин уммәти, минем өммәтемнән булган олы гөнаһлар эшләгән шушындый бер мөэмин мөселманнар өчен шәфәгатем булачак ди. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә каршына килеп, Я Раббым, өммәтемне коткар, өммәтемне утка кертмә, дип ялварачакмын, ди. Кайберләрен тәмугка кертмәс өчен шушы шәфәгать кылганда, ягъни Аллаһ Субхана ва Тәгалә минем шәфәгатем бәрабәренә тәмугка кертмәс, кайберләрен инде, әлбәттә, бик күп тапкырлар кабатлап-кабатлап гөнаһ, кәбаир, олы гөнаһларны эшләгән булса, Аллаһ Субхана ва Тәгалә аларны утта озак тотмас һәм утта да бик артык Каты газабын бирмәс, шуңа күрә шәфәгатем минем шулар өчен, ди. Шәфәгати галә муҙниби мин уммәти. Ягъни, минем икенче бер хәдисендә әйтә, шул ук Тирмизидә килә, шул ук Сөнән Абу Даудта килә, минем шәфәгатем гөнаһ эшләүчеләр өчен. Ягъни гөнаһ эшләмәгән кешеләр, әлбәттә, Аллаһ Субхана Тәгалә гөнаһсызларны җәннәткә турыдан-туры кертә. Гөнаһлылар өчен арабызда мөэмин мөселманнар гөнаһ эшләделәр исә, шулар өчен шәфәгать кыла. Раббым, өммәтемне газаплама, өммәтемне утка кертмә, гафу ит инде шуларны дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ялварып Аллаһ Тәгаләдән сораячак. Чөнки ни өчен бу шәфәгать бармы, юкмы дигән Бер төшенчәдә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Мән ютигыр расул фәкад атагаллаһ. Пәйгамбәрнең сүзенә ияреп, анарга итагать иткән, анарга ияреп барган кеше Аллаһ Тәгаләнең сүзен тыңлап, Аллаһ Тәгалә кушкан фарызларны үтәгән рәвештә Аллаһ Тәгаләгә итагать иткән булып санала. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә гаси булган, каршы киткән, Аллаһ Тәгаләгә каршы киткән булып санала, ди. Ягъни монардан чыгып әйтәбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу мөрәҗәгать итегез, ди. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең исеменнән соң, лә илаһә илляллаһ дигәннән соң, Аллаһ Тәгаләдән башка бернинди Аллаһ юк дип әйткәннән соң, Мухаммад Расулуллаһ дибез. Мөхәммәд аның илчесе дибез, шушыны күрсәткән дибез. Шуңа күрә шәфәгатем ди, минем шушындый дәрәҗәдә мөзнибиннәр, ягъни гөнаһлылар өчен, гөнаһ кылганнар өчен. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу тагын бер хәдисендә әйтә, шушында ук әйтә, ягъни шәфәгати мубахатун Галә уммәти илля мән сәббә асхаби. Ягъни ул һәрбер өммәтемнән шундый кешеләрне шәфәгать кылып, уттан, газаптан, кыямәт мәйданының, мәхшәрдән шушы дәһшәтеннән коткаруны сораячакмын Аллаһ Тәгаләдән. Кемнәр алар? Минем сәхабәләремә тел тидермәсәләр генә. Минем сәхабәләремә тел тидерделәр исә, алар минем шәфәгатемә дучар булмаслар. Мин аларга шәфәгать кылмам, ди. Ягъни сәхабәләрен шулкадәр югары дәрәҗәгә күтәрә һәм мөэмин мөселманнарын да, өммәтен дә Аллаһ Тәгалә каршында мин шушылай яклаячакмын, яклаучы булып чыгачакмын. Җәннәткә кермим, я Раббым, дип әйтәчәкмен, өммәтемне җәннәткә кертмичә торып, мин дә җәннәткә кермим, дип әйтәчәкмен, ялварачакмын, сәҗдәдән башымны күтәрмәячәкмен, ди Пәйгамбәребез салләллаһу бер хәдисендә. Аллаһ Субхана Тәгалә Пәйгамбәребез салләллаһу шәфәгатенә дучар булырга, наил булырга насыйп итсен. Ягъни аның шушы шәфәгатеннән коры калмаска, Аллаһ Тәгалә аның шәфәгатенә безгә шушылай Мәел кылып, шушылай якынлаштырып, шуның белән алып барып, я Раббым, һәрвакытта да үзеңнең фазлы рәхмәтең белән, я Раббым, җәннәтең белән шатландыр. Шулай ук, әгәр дә гөнаһлы булсак, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шәфәгатеннән аерма безне. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтәү ва фил ахирәти хәсәнәтәү ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.